Мин, Салихова Ландышмарс кызы, сезгә үземнең «Тукай мәңгелек» дигән шигыремне тәкъдим итәм. Горур басып тора безнең Тукай. Шигырьләре һәрбер йөрәктә. Шау тарихлы шагыйрь Тукайыбыз калырдыр ул тик мәңгелектә. Агым судай агалар бит еллар, тик китмисең безнең хәтердән. Җан тетрәткеч шигырьләрен укып, яшьләр тама гүя бәгырьдән. Бар гасырлар аша сиңа дәшәм, уйланылган барлык сүземне. Шигырьләрең аша тоям сине, күрмәсәм дә инде үзеңне. Син өйрәттең газиз туган телне, тап төшерми сөеп мактарга. Татар телен диеп шатланырга, тел тидертми һичбер ятларга. Су анасын, Шүрәлене укып, үстек бит без бала чакларда. Синең шигырьләрне укыйм хәзер, күңелем тулган вакытларда. Шигырьләрең белән йөрәкләргә үтеп кердең бит син иң элек. Үзең киттең, тик исемең калды, бар иҗатың синең мәңгелек. Шигыреңне яттан өйрәндек без, һәр җөмләнең аңлап мәгънәсен. Мин төшендем, синең шигырьләрнең иҗат дөньясына илтәсен.